Басым ясыйм. Личный объемнарны зуррак ясарга. Потом кыска-кыска гына проектлар башлап җибәрергә хотим, бер ун көнлек кенә. Теге зур объемнар белән түгел, чтобы все могли керергә уже анда бер 30 пивилок хотя бы начальный. Вот проектны качать итәбез. Тагын тагын нәрсә эшлибез әле. В общем, эшлибез, Азат, настроениелар яхшы. Самое настроение бит, энергия бар, да? Энергия бар, Венера? Да. Все, отлично. Самое главное, энергия. Доставка ясыйм менә, энергия бар, клиентыма доставка ясарга киттем. Сез сизәсезме, без элек закрытие месяцны соңгы көндә башлый идек, хәзер уже 3 көн алдан башладык. Аллага шөкер, закрытиены. Алла әйбер керә башлады, уже готовность әзерләнә башладык. Башкирия молодцы. Барыгыз да шундай әйбәт встречалар ясадыгыз. Офисларда все равно икенче төрле эшли әйбәт теге офлайн. Икенче төрле результатлар. Без иртәгә ясыйбыз. Иртәгә 30 ясыйбыз Венера белән. Новичок, новичокларга түгел инде теге Дубай күчтәнәчләре белән. Может, үзебезнең активныйларны да эшлибез, уйлыйбыз да. 10 көнлекне башлыйбыз, әйе, кемнәр новичок, аларга 200 показываем, кемнәр старичок, кемгә 500, кемгә 200 утыручыларга стратегия буенча. Так, тагын нәрсә? Шул Чубаровны качаем и бер нога 1900, икенчесе 1000 ябабыз алла бирсә. Молодцы. Молодцы, самый главный настрой. Кызлар, карагыз. Даже кемнәр язып бара, вот язып барыгыз, әйбәт. Бәлкем мин моны кемнәр белән дә лично сөйләштем уже, әйбәт. Кемнәр минем белән үзләре связьга чыкты, әйбәт. Бу әйберләр буенча. Безнең какой вот хәзер нәрсә безнең? Безнең хәзер событиега кертү кешеләрне, әйбәт, и товарооборотны күтәрү. Әйбәт, товарооборотны күтәрү. Менә без Дубайда булдык бит, әйттеләр. Петр Чубаров әйт, Петр Чубаров ялгышмаса әйтте. Хоть на этой квалификации будете, но вы должны сделать товарооборот выше, чем тот месяц. Хоть насколько, сезнең выше булырга тиеш, чтобы, ну, действиегез булганыгызны күрсен. Әйбәт, удвоение, да, вот Эльвира дөрес әйтәсең, удвоение. Как можем без удвоить? Без хәзер калган 3 көндә удваивать итер өчен шундый ук, например, структурада 100 кеше икән, 100 кеше не сможем подписать. 100 кеше удвоить өчен 100 кеше не сможем подписать, правильно ведь? Можем даже подписать, но не всех активируем или не всех не сможем довести до 200 PV. Но за счет чего мы сразу можем удвоить? За счет менә безнең структурада уже булган кешеләр белән из-за личных товарооборотов, из-за поднятия личного товарооборота можем без поднять товарооборот и удвоить за 3 дня. За 3 дня. Конечно, бу теге мощный эшләргә кирәк монда, полный включенность кирәк, бу өч көнне полностью даунлайнга керергә кирәк. Вот, например, мин үзем нәрсә эшлим, мин сезгә хәзер үзем нәрсә эшләгән әйтәм. Кемнәргәдер мин аны әйттем уже әйткәнемчә, кемнәрдер мине тыңлады, бәлки кемнәрдер ишетмәгәндер, неважно, һәр кеше үзе әйтә бит. Мин нәрсә эшлим? Беренчедән, менә безнең беренче октябрь көндә булачак Корстонда мероприятие бит. Мин Башкортстан структурасына, вот минем теләгем Башкортстан структурасы, чтобы сез барыгыз да җыелып, для двухсотников встречу ясадыгыз 1 октября офиста с признаниями. Менә без ничек чәчәкләр бирәбез от 500 PV бит. Анда оптом сөйләшәсез, анда 300 сумга, 3 сумга чәчәкләр. Үзегезнең команда пятисотниклар команда, потом кемдер анда звезда яба, кемдер мастерлит беренче тапкыр япкан. Теге бишенче тапкыр ябучыга түгел, ә беренче тапкыр ябучыларга кемдер 500 PV япкан. Знаете почему? Потому что это очень хорошо работает. Менә кызлар миңа татарстаннар ялганнар йөртелмәс. Без первого числа, когда без әйтәбез кешегә, син будешь признаваться, сиңа чыгып шунда чәчәк бирелә 500 PV-га дисәң, реально 500 PV ясаучылар бар, специально шул чәчәкне алыр өчен дә. Понимаете? Мин сезгә советую беренче число көнне, октябрь көнне шушы признание эшләргә. Бу нәрсә өчен кирәк? Бу нәрсә өчен кирәк? Чтобы офлайн встреча ясар өчен, объем эшләгәнне күрсәтер өчен, больше пятисотникларны яптырыр өчен, товарооборотыгызны күтәрер өчен. Әйбәт. Кеше признание, кеше признаниедан соң бөтенләй икенче төрле эшли башларга мөмкин. Кешегә признание җитми. Безнең булды ошибкалар узган айда новичок саткан аңа 200 PV кешегә, ә теге кеше белде дә, что признание күрде дә, Бәйрәмгә килеп, что признание, букет биргәннәр 500 пивига, и прямо бәйрәмнән соң әйтте, а почему сез миңа әйтмәдегез, что 500 пивига признание булачак, и чәчәк бирәчәкләр. Прямо кеше үпкәләде. Понимаете? И бу айда ул 500 пив япты уже. 500 пиви, чтобы шушы признаниега алып 400 сумлык чәчәкне алыр өчен. И бар безнең структурада бриллиант, почти бриллиант дип әйтәсем килә. Ул монда бар бит, Рәйсә, вот Рәйсә миңа әйтте. 17 ел мәктәптә эшләдем. 17 ел мәктәптә күпме балага бәхет тормышымны багышладым, но берәү дә чәчәк бирүче булмады. Ә чәчәкне бирделәр именно Корсунда 1 числа признание ди. Гомеремдә беренче тапкыр признали эшемдә ди. Шуңа күрә менә бу инструмент, моны надо минемчә кулланырга. Вот. Без сезнең белән тагын теге узкий кругта сөйләшеп бетербез, Лилия апай. Әйбәт, Ләйлә, Лилия апай бу әйбер буенча. Но бу мощный эшли торган инструмент. Ни өчен әйтәм? Мин үзем нәрсә эшлим? Мин хәзер бүгенге көндә товарооборотны күтәрү буенча вот безнең минем цель вообще вот структурно, полностью общая структурно вот безнең потихоньку әкренләп әкренләп средний личный объем 500 PV-га җиткезү. Что по структуре, чтобы средний личный объем булсын 500 минем цель. Вот мин кровь из носа, мин шушыңа эшлисем килә. Бу айда без качаем, мин, без үзебезнең боковойларда качаем только 500 PV, не 200, не әйбер түгел, 500 PV. Конечно, кем ай башына килгән. Например, бүген килгән кешегә, 70 PV ясаган кешегә мин не могу 500 PV качать. Но булырга может амбициозный кеше анда бит, или в наличии алып куярга может. Но мин теге ай ахырында бит инде якынайган саен теге примерно якынрак сумманы әйберне качаем, әйбәт. Ә кем надо 200 PV, надо качать аларга 500 PV. Мин нәрсә эшлим? Мин алдым. Без как можем поднять товарооборот? За счет двухсотников, за счет пятисотников и за счет закрытия звезд. Все. Поднимаем товарооборот. Өч көнгә безгә шуңа усилие бирергә кирәк. Например, мин нәрсә эшлим? Иң беренче мин хәзер карыйм. Набираем мин фильтрда добавляем больше от 70 PV до 199 PV дип җыям. И шушы кешеләрне довожу до 200. Мин аларга сатам первое число курсында обучениены. Ә бит беренче суда курсында обучение сатам 200 PV. Һәм мин сатам Петр Чубаровны. 9 октября, ә бит. Ни өчен эләгергә кирәк? Мин аңа күрсәтәм 7600 рублей. Деньги. Откуда, какие деньги получишь? Всё. Потом мин фильтрда җыям от 200 PV. От 200 PV җыям мин. И выше личный объем от 200 PV. Анда бит инде аны күренәчәк и групповой, и личный объем. Двухсотникларга мин, например, двухсотник бүген бар икән, 200 PV уже, или 250, или 300 PV, я ведь не имеет значения. Мин аңа сатам 500 PV. Мин ул кешегә сатам 500 PV. Что дает сиңа 500 PV? Мин аңа әйтмим, син давай 500 PV-га тутыр дип. Понимаете, әйтмим. Потому что ул кешегә ул 500 PV ул аңа күп кебек. Мин аңа сатам 20 мең зарплату, 13 мең дә 20 сум денежный, 7500 подарочный. Мин аңа әйтәм, вот синең бүгенге көнгә 200 PV эшләдең син, синең 7600 зарплатың бар. Круто, круто да. А давай без аны 20 меңгә тутырабыз. Хочешь 20 мең заработать, тагын шушы калган ничә көндә 13 мең хочешь заработать? Да, хочу. Давай былай итәбез. Менә шушы 20 мең зарплата в чем поможет синең тормышыңда? Вот менә бүген алсаң шул зарплатаны, ул сине нишләтәчәк шул зарплата? Кая тотачаксың син аны? Кеше пусть уйласын немножко мозгасы белән. Кая тотачак ул акчаны? Кемдер әйтә, долг не ябам, кемдер анда ипотеканы заранее ябам, тегесен ябам, монысын ябам. Готов эшләргә? У меня есть инструмент, чтобы тутырырга шушы 500 PV-га. Син заработаешь шуңа хәтле. Что? Все, цель куябыз 20 меңгә. Нәрсә эшлибез? Синең 200-250 PV-ң бар. Без хәзер язабыз синең белән список, кемнәргә можно предлагать безнең продуктны. Полностью мин список языртам. Кемнәргә будешь предлагать продукт? Әнә минем обучение булды бит әле Гөлсә Маликовна белән. Шушы обучение просто яңадан наложить итәбез. Окружение буенча список язар, кемгә сустав, кемгә нәрсә. И, например, әйтәм, давай сиңа теге әйтә икән, вот мин 200 PV товар җыйдым, 100-гә не хватает. Давай 100-не наличие алып куй. Но что дает сиңа 500 PV? Беренчедән, без синең белән әйткән, синең долгын яба торган 20 мең зарплата. Икенчедән, Син первого числа Казанда или Уфада чыгачаксың. Признание бөтен структура каршында залга, бөтен структура каршында. Һәм син чәчәк алачаксың. Тебя будут признавать. Икенчесендә син чатта синең бөтен кеше будут тоже признавать, что ты килдең, 500 PV личный объем эшләдең. Понимаете, уларга күпме уларга вообще мощный әйбер уларга. Признание, признаниега килә кеше күбесе. Уларны кузгалтып җибәрә. И вот бу әйбер бүгенге көндә әйтмән булмасын, бүгенге көндә эшли. Ә без 500 PV кем бар безнең структура, например, да кем мастерда утыра, 200 PV да бит, например, да или мастерның уже 1000 PV япкан, үзенең астында аның үзенеке 200 PV, дүрт кешесенеке по 200 PV. Әгәр мин аның ул по двухсотниклар белән сөйләшәм икән на 500 PV, бу 1000 PV-да утырган кеше нинди квалификация ба? Звезда. Звезда. Понимаете? Без за минимальный на совете, кто удержит 3 месяца 500 PV, они уже идут свет. Компанияда золотые продавцы, алар чыгачак сайтка. Это тоже можете әйтергә, это тоже инструмент. Алар сайтка синең исемен куя, тактага элгәннәре бар бер җиргә. Юкмы? Юк, бер җиргә тактага элгәннәр юк. Аларны тактага кертәләр. Можно звезданы ябырга 10 кеше белән по 200 PV. Но если кешенең ресурс юк ул 10 кешегә, но если аның командасында 5 кеше бар икән, можно ябырга звезданы за счет шушыларның личный объемнарын 500 PV-га, 400 PV-га җиткезү аркасында. Все. Вот вам и звезда. За 3 дня можно закрыть звезду? Можно. За счет күтәртү личный объемны. Все. Ә безнең хәзер ничек картина бара? 1000 PV үзе и дүрт кешесе по двухсотник, ой, не закроет звезду. Кызлар, закроет звезду, если без правильно сөйләшсәк, вот мин әйткәнчә хәзер. Если правильно поработать, икешәр, өчешәр звезданы яңадан чыгара аласыз үзегезнең структурагыздан. Шушы әйберләр белән күтәртү аркылы, ну, 500 мас, 400 хотя бы эшләсен. Тоже можно вытащить звездага. Булган командадан ресурс белән поднимаем товарооборот. Тагын дальше киттек, 500 PV аңладыгыз, әйбәт? Әгәр кешенең уже 400-500 PV икән, работаем ул кеше белән мастерга. Бүгенге көндә аның 400 личный оборот или групповой 400-500 икән, или даже 350, работаем на мастера. Как работаем? Астында карыйбыз, подписанный кешеләр бармы, юкмы? Карыйбыз картинаны и әйтәбез. Прямо санап чыгарга кирәк. Безнең эш математика. Менә бу кеше 70 миллион торучы довести до 200, монысын до 300, до 400, до 500 закрывается мастер. А не просто закрывать глаза. Карагыз, глубинасына карагыз кешенең. Монда эш күп. Дальше мин нәрсә эшлим? От 70 алам до 199. Тоже кеше белән на 200 PV эшлим. Чтобы попасть, мне тоже обучение. Ә бит? Потом мин эшлим. От 1 до 7, 69 алам. Алар белән эшлим. Уже на 70 PV. Может, кто-то анда амбициозный, сөйләшүдән күренә бит инде. Может, с кем-то мин сделал 200 PV. Понимаете? Ничек без күтәрә алабыз товарооборотны? Беренчедән, меньше количество людей, больше личный оборот, товарооборот. 500 PV. За счет двухсотников тоже поднимаем товарооборот. За счет семидесятников тоже поднимаем товарооборот. Менә бу әйберләрдән мин советую иң беренчедән от 200 башларга, иң беренче эшләргә фильтр буенча, потом күчергә 70-тән 199-га полностью, и потом только край от 1 до 69. Поднять товарооборот. Вот менә Эльвира Калимуллина. Мин сиңа санап күрсәттем бит текны. Синең күпме товарооборот күтәрелә ала? Хоть яртысы гына булсын, но син товарооборот плюс несколько процентов булачак бу айда. Понимаете, әгәр шушы әйбер буенча эшләсәгез. Беренчедән, кеше жәлләмәскә. И всех-всех признание, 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 признание. Прямо сөйләгез, вау. Син, прикинь, вот син сәхнәгә чыгачаксың. Син букет алачаксың. Сине күрәчәк бөтен структура. Сине күрәчәкләр лидерлар, наставниклар. Понимаешь, алар сине күреп ала икән, алар эшләячәкләр. Алар сине тоже сорап торачаклар, как будет, анда ничек эшләре бара. Вот так надо продавать. Ә болай гына түгел, WhatsApp'тан. Кара 500 PV, 500 PV ясайын, әйдә. Син бит сәхнәгә чыгып, признаниега чыгасың. Не вот так, а вот вау-эффект ясагыз, пожалуйста. Вау-эффект шушы признаниедан. Вот без әйткәнчә, мастер-класс биргән кебек, промо, промо событию, промо наставнику. И тогда вот продастся Нейбер. 1 октябрь, Петр Чубаров, Школа звезд. Как поднять товарооборот? Все, товарооборотны даже, вот уйлап карагыз, бу айда от 70 до 199 на 200 PV эшләттерәбез икән бөтенесен. Киләсе айда алабыз даунлайнны, сентябрь буенча. Ай башыннан ук бу кешеләр белән сөйләшәбез на 500 PV. За счет бу айдагы двухсотниклар белән сез күпме, если 500-ка киләсе айга эшләячәксең, эшләячәксез икән ай башыннан ук, сез күпме товарооборот уже булган ресурсыгыз белән кеше подписать итмисез дә, нинди товарооборот эшләячәксез. Плюс еще подписки будут. Эльвира, закроешь датыңны? Закроешь. Даже закроешь булган ресурсың белән. Потому что звезда ябырга 5 кеше кирәк. По 500 PV. Или по 400. Ә синең структураңда бар 15 кеше по 200 PV ябучы. Все, менә сезгә звезда. Менә сезгә 1С. Вот нагалар. Кемдә нинди вариантлар бар? Тагын. Берәүдә юк? Вообще шәп вариантлар бу. Прямо моның белән менә последнее предложениене әйттең бит, Азат. Кемнәр уже 200-ны ясый бу айда, теге кемнәр с нулем сидит. Алар кемдер 70-ны, кемдер 200-ны хочу диләр, әйме, кемнәрдер 29 PV. Менә аларны хотя бы 70-ка тутырсыннар, но 200 булса бик яхшы. Ай башыннан, вот я представила картинку, бу двухсотниковлар 500-ны эшләсә. Обучение даже әйттеләр, по-моему, Казахстанныкы, у нас до 5 числа все делают 200 PV. Прям вот, алар же, у Мин них тоже срок белән большие хәзер. объемы. Вот, вот один безнең минус по нашей структуре: очень мало кто делает 1000 PV личного объема. Мин үзем, например, теге по ножкам распределять итсәм, 6, 8 чыга инде, әйтмим. Монда 200, монда 70 шулай. Ә личный объемга упор ясамыйбыз. Вот это наш минус. Личный объем, личный башки, Казахстанда меньше подписания за счет личного объема поднимается товарооборот. Хотя безгә хәзер надо уже в среднем 500 PV күтәрергә, в среднем по структуре күтәреп бетерә. Потом уже дальше пойдем, понимаете? Теге бер айда гына не означает, что синең анда 10 кешең дә киләсе айга 500 PV эшләячәк. Ну, хоть бишесе эшләсен, бишесе эшләсә, синең бер звездан дигән сүз уже яңа. Понимаешь, тогда хоть 200 PV эшләсен, но бишесе эшләсен, звезда дигән сүз синең. Уже бер. Без бүген общий структурный зум ясыйбыз, Рамилә, мин, Сәрия апа, Венера. Менә бу темалар уже безнең язылган анда. 500 PV-лар күрсәтергә. Угу. Все. Ахырдан килегез, ладно, фиништан. 20 меңнән. А, 500 PV-дан башламагыз. То от финиша надо. Кеше аны аңламый 500 PV-ны. Фиништан килегез. Просто әйтегез потом, что надо делать. Вот все. Минем әйтә сүзем шул иде. Кемнәр нинди әйтә сүзләр бар? Бәлкем бераз идеягыз бардыр, бер нәрсәләр. Но проектларны уже надо качать. Барыгыз да беләсез. Коктейльләр буенча качаем коктейли, качаем банки, кызлар. Качаем, качаем. Прямо давайте кемнәр анда, прям флешмоб җибәрегез чатларыгызда. Флешмоб. Кемнәр алды, списокка язып барыгыз. Подождите, такой вопрос, әле генә укыдым чатны. Смотрите, кто делает 3 месяца подряд, да, золотые продавцы, аларга разве открытый вход ачыла клиентам? Белмим, мин интересоваться иткәнем юк. От мастера или Нет, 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 не открывается. Все, понятно. Все. Да, да, открывается. Открывается. Открывается? Да, потому что у меня есть одна девочка, которая делает 500 PV, ну, каждый месяц, да, и у нее открытый вход прям приходит ей, и туда клиентов ей дают, ну, чтобы заказы наделала. Вот это тоже инструмент. Это тоже очень хороший инструмент. Есть к чему стремиться. Очень хороший инструмент вообще. Вот это тоже, кызлар, сатыгыз. Но Эльвира, син карап чык. Сайтка кереп, точно ачыла микән, юк микән? Ачыла, ачыла, точно говорю вам. Точно, да? Вот это тоже Да. инструмент 500 PV сатыр өчен. Поэтому и дается золотой продавец. Да. Вот Ну, главное 500 PV. удержать 3 месяца надо подряд, не через месяц там, а 3 месяца подряд я соса, то у нее открытый вход будет. Или у него. Да. Вот, все, рәхмәт информация өчен. Все, шул, кызлар. Кемнәр нинди нәрсә, тагын нәрсә, нинди информацияларыгыз бар? Егетләр тоже есть. Егетләр беләм инде, Рөстәм, ияләш, монда кызлар күбрәк, шуңа күрә мин ияләшкән уже кызлар дигәнгә. Хәерле көннәр. Минем дә вопрос бар иде. Менә бу ни буенча, теге биш коктейль буенча, может, аны әйткәнсездер, соңрак кердем нигә зумга. Ул тагын бер подарогын аны без бирәбезме? Нәрсә булды әле ул? Аңлап Әйе, бетермәдем шуны. Бриллиантлар бирә беләм. Аһа, ярар, аңладым, рәхмәт. А, всем привет. Алсу Фазлыева әйтте бит, чурсины дают же, ди бит. А чурсины дают, да? Да, Алсу язды. Хәтта шулай дигән ие. На Да. чурсины дают. Короче, качайте. Бирсә, бик әйбәт, качаем по полной. Кем бирсә дә, качайте. Шкафта күп кем бирсә дә, мне кажется. Әйе. Бөтен бер- Это выгодно. Надо качать, надо поднять товарооборот, надо поднять структурный дух. Өч көнне без, кызлар, алны ярны йокы күрмичә эшләргә тиеш хәзер. Не жалеть себя. Все, энергетика, станциялар, без, от нас все зависит. От вас все зависит. Бөтен нәрсә. Прямо вот. И Башкортстанда вот бәреп бәреп барырга. Давайте, кызлар, вакытыгызны алмыйм. Барыгызга да уңышлар. Рәхмәт. Рәхмәт. Димәс. Спасибо Давайте. большое. Исән саулар. Пока-пока.